Хәерле көн, хөрмәтле караучыларыбыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Яшәү яме дигән җырны кайсы татар гына белми икән? Әлбәттә, аның җырын да, җырчысын да татар тамашачысы яхшы белә, ярата, хөрмәт итә. Ничек дип әйтәсем килә, менә татар халкының гимнына әйләнгән әлеге җырны башкаручы, Татарстанның атказанган артисты Сиринә Зәйнетдинова бүген бездә кунакта. Хәерле көн, Сиринә. Хәерле көн, Гөлназ ханым. Сиринә, менә мине сине Дөнья студиясенә күптән чакырасым килә, ләкин ничектер форсат тимиме, Ходайдан вакыт җитмиме. Ниһаять, менә бүген Ходай кушкач, күрештек, күрештек, очраштык. Илһам Шакиров туган көнне очрашуыбыз да юкка гына түгелдер. Чөнки синең күңелем моң белән сугарылган, моң белән яратылган дип әйтәсем килә. Менә бу моң сиңа каян, кемнән күчкән, Сиринә? Бу моң миңа калса әти-әниемнән күчкән. Чөнки алар икесе дә шул хәтлек җырга гашыйк кешеләр, икесе дә бик моңлылар. Әнием кечкенә чактан инде, бала чактан, яшь чактан дип әйтсәм, дөресрәк булыр, гармунда уйнап, әни, әтием дә шулай. Алар икесе дә белемнәре булмаса да, менә истә калдырып, әйтәләр бит әле, менә колакка аю баскан, менә аларның инде ул, димәк, яшь вакыттан ук инде шундый сәләтләре, музыкага сәләтле булуга карата, менә көйне ишетәләр дә, алалар да баянны, шушы көйне телләргә салалар да. Ул менә инде миңа калса, ул табигатьтән күчкән таланттыр дип уйлыйм инде мин. Боларның колакларына аю басмаган. Әйе. Димәк, әти белән колакларына аю басмаган. Дөрес итеп әйтеп, менә хәзер сез фикеремне дөрес итеп әйтеп бирдегез. Һәм инде җырга да бик тавышлары бик матур ие. Әтиемнең инде иде дип әйтәм, чөнки әтием бакыйлыкта бүгенге көндә. Әнием дә бик моңлы. Тик менә алар икесе дә бик, ничек дип әйтим, тыйнак дип әйтим инде. Оялчан булулары, холыклары шундый булганга инде. Алар гомумән инде авылда үскәнгә үзләренең шушы талантларын, әниемнең укыйсы килгән булган, музыка училищесына кереп укыйсы килгән, әмма ләкин Казанда туганнар булмаганга әби җибәрергә курыккан. Сиринә курыкты микән? Менә бит инде электән үк авылда шундый бер бар, артист ул анда киткән кеше инде дип сөйлиләр ие. Әйе. Менә димәк, әниең сине курыкмыйча шу артистлыкка, җырчылыкка җибәргән? Әйе, алар миңа икесе дә канат бирделәр. Икесе дә мин җырчы булам дигәнгә беркайчан да аяк чалмадылар. Минем белән бергә, минем белән һәрбер уңышыма, һәрбер чыгышыма, һәрбер мин сайлаган җырны, сүзләрен, музыкасын бергә без һәрвакытта тыңлыйбыз, әйме. Менә минем белән һәрвакытта алар. Әти ясаган кабада җынадлим җырлый җырлый, кулымда әни йорчыгы әйләнә зырлый зырлый. Эй, кыз бала, кыз бала, моңаем әле түз бала, юксынып туган йортын гомер итә кыз бала. Эй, кыз бала, кыз бала, моңаем әле түз бала, юксынып туган йортын гомер итә кыз бала. Төн йокыларын күрмәгән әнием яшь чагында, кул җылыларын тоямын шул җитез орчыгында. Эй, кыз бала, кыз бала, моңаем әле түз бала, юксынып туган йортын гомер итә кыз бала. Эй, кыз бала, кыз бала, моңаем әле түз бала, Сиринә, менә син бит инде яшь җырчы. Мин яшь җырчы дип әйтәм, синең менә иҗатыңны мин күзәтеп киләм. Булды шундый вакытлар, син башкалар кебек ничектер эстрадага шау-шулы җырлар алмадың. Син салмак кына, моңлы, менә халык күңеленә үтеп керә торган җырларны сайлап үзеңнең иҗатыңны дәвам иттең. Булды шундый вакытларда неформал дип әйтеп теге телевидениега, радиога алмаган вакытларда да булды дип беләм мин. Менә ничек уздың син шушы этапны? Бу бит инде җиңел түгел, үз тамашачыңны табу. Аллага шөкер, бүгенге көнгә, бүгенге көндә минем җырларымны тыңлаучы тамашачыларым бар дип әйтәсем килә. Ә шул чорда бик авыр иде. Дөрестән дә, кайсы радионы гына алмыйсың икән име, анда заманча, хәзерге тыңлаучылар нәрсә кирәк, алар бит инде шоу хәзер күбрәк. Әйе, әйе. Тиз җырларга бик мөкибән бит инде хәзер тамашачылар. Әмма ләкин, әмма ләкин ул чорлар узып бетәм бер дә кайчан да кабатламасын иде. Барыбер баянга җырлау, моңлы һәм матур җырларга күбрәк басым ясый башладылар дип әйтәсем килә. Мин дөрес әйтеп киттегез, тайпылмадым юлымнан. Чөнки минем үземнең күңелем халәтем шундыйдыр инде ул. Мин рәхәтләндереп үземне ул моңлы җырларымны, гомумән дөрестә дә миндә тиз җырларым да бар. Ул бит гел моңландырып кына түгел. Әйе. Ул җырларда әзрәк биеп тә аласың, селкенеп тә аласың, тамашачы да ял итеп ала, чөнки концерт буе моңлы җырны тыңлап, уйлап утырырга авыр, авырдыр дип уйлыйм инде. Әгәр дә Ә башкарырга? Ә башкарырга, башкарырга үзеннән үзе чыгам, авыр түгел. Авыр түгелме? Рәхәт. Менә беләсеңме, мин синең иҗатыңны беренче тапкыр, әле сине белгәнче, күргәнче, җырыңны ишеткәнче, синең турыдагы иң яхшы фикерне ишеттем Татарстанның халык артисты Фирнат Сәлаховтан. Ул әйтә, менә безнең Сирина бар, их, тыңлап кара әле шуның җырлаганын дип. Менә Фирдинат әйткәннән соң мин синең иҗатыңа игътибар итә башладым. Шулаймы? Әйе. Һәм Фирдинатның ул беркайчан да ялгышмый. Һәм ул чыннан да синең иҗатың башкаларныкына ошамаган, менә халыкның җыр моң ярата торган халыкның, зыялы халыкның күңел кылларын яулап ала торган тавыш синең тавышың. Менә иң беренче сәхнәгә күтәрелгән җырыңны атап кит әле. Иң иң беренче сәхнәгә күтәрелгән җырым ул минем әйтик исә, менә танытканмы, әллә иң беренче җырлаганмы? Иң беренче җырлаган, менә сәхнәгә син ни җыр белән килеп чыктың? Иң беренче җырлаган, мин әйтәсем килә, иртәдә генә торам юлга чыгам. Ул Гөлшат Зәйнәшева. Әйе. Сүзләре инде көй халыкныкы. Әйе. Шул җыр белән иң беренче сәхнәгә адым ясадым мин әйме. Аны иң беренче мин әйтәсем килә 2001 2002 елны укытучым, остазым Венера хатынның концертында юбилей кичәсендә булды опера һәм Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында булды бу. Шунда баянга җырлаганымны хәтерлим иң беренче тапкыр. Сиринә, хәзер шуның бер бүлек җырлап кит әле, җырлый аласыңмы? Җырлыйм, әлбәттә. Аны төнлә торгызып уятып җырла дисәләр дә, ул җырны мин башкарам. Чөнки ничектер ишеттем дә, әле ул вакытта мәктәп баласы идем. Өйрәндем дә, укырга кергәндә дә шул җырны җырлап кердем мин. Менә үзенә күрә җиңел дә шул хәтлек, ә аннары соң тора-бара сүзләренең тирәнлеген ничек аңлаган белсәң, Гөлназ апа. Иртәдә генә торам, юлга чыгам, курай кисеп алам камыштан. Нигә моңлы син дип сорамагыз, моңлы бала булдым тумыштан. Нигә моңлы син дип сорамагыз, моңлы бала булдым тумыштан. Моңлы бала булдым тумыштан. Рәхмәт, Сиринә. Менә синең тавышыңны бутап булмый. Бүген дә радиодан тыңлап киләм. Радиода бит инде җырларның авторлары да, кем башкаруы да әйтелми күп очракта. Ләкин синең тавышыңны җырчылар бик күп булса да, синекен башкалар белән бутап булмый. Менә шундый үз юлыңны тапканың өчен һәм халыкка үз репертуарың белән барып җиткәнең өчен дә рәхмәт сиңа. Син бит менә җырларны сайлаганда, үзеңгә ошамаса, үзгәртә аласыңмы? Яисә үзеңгә ошамаган җырны бөтенләй алмыйсыңмы? Җырны тәкъдим иткәндә мин сүзләренә дә, көенә дә бик игътибар итәм, әйме. Әгәр дә җыры бер төше җә җитешсез булса, йә менә минем тавышыма бәлки бик иркенрәк булса, әйме, реп ни буенча инде, диапазоны буенча, миңа җайлырак булсын өчен, әлбәттә, без бергә автор белән дә, көй салучыга, композитор белән дә бергәлектә иҗат итеп, җырчыга уңайлы иттереп эшләп була бит аны. Ул бит иҗат. Дөрестән дә, менә мин ничек яздым, шулай гына булсын дип әйтү миңа калса дөрес түгелдер дип уйлыйм инде мин. Гомумән әйткәндә, җырны үзең аша үткәреп кенә, бер-ике тапкыр җырлагач кына аңлыйсың, синеке микән, юк микән ул дип. Шуңа күрә көен әз булса да җырчыга җайлы булсын дип, миңа калса, һәрбер композитор җайлаштырып, уңай булсын өчен, җайлы булсын өчен үзгәртеп була дип уйлыйм мин. Син үзең дә көйләр язасың, ялгышмасам? Әйе. Ничә җырың бар? Минем хәзер санап китсәк, күңелдән генә санап алыйм әле. Дүрт җыр бар. Дүрт җыр. Ул да булса, җырларым сезнең хактан инде халык Гөлфия Шакирова сүзләренә. Аннан соң Гөлнур апа Зәтуллова сүзләренә моңлану җырыбыз. Үзебезнең туып үскән туган авылым турында Гөлсүр апа Гөлүсә апа Нугаева сүзләренә Үрнәгем дигән җырым. Шулай иттереп, тагын бер матур җырыбыз бар. Ул да булса язмышымның кояшы Гөлнур Галимова сүзләренә салынган. Алар барысы да моңлы. Шундый рәхәт, тыңларга рәхәт җырлар дип. Үз күңелең кушканча? Әйе, үз күңелем. Кайсын җылый-җылый язам, кайсын сөенә-сөенә язам. Һәрберсе күңелемнең бер халәте, җылылыгы, яшәвенең бер кисәге дип әйтәсем килә инде менә тормышымның. Менә син үзеңнең иҗатыңнан канәгатьме, Сиринә? Мин иҗатымнан бик канәгать. Бик канәгать, чөнки мин җырлыйм үзем теләгән җырларны, үземә ошаган җырларны. Миңа берсе дә менә моны син җырла, син җырласаң гына җырчы буласың дигән җырлар түгел. Әлбәттә, мин яратып, үземә рәхәт булган, ул да булса туган як минем өчен бик күңелемә рәхәт инде ул темалар, әйме. Әти-әнигә карата, гомумән, яшәү тормышы, яшәү яме, яшәүнең мәгънәсе шул сүзләрдә чагылса инде. Җырны тыңлаганда тыңлаучы үзенә нидер бер рәхәтлек алырга тиеш. Сагыну хисеме. Әлбәттә, гел елмаеп та, гел сикереп тә, гел сөенеп кенә яшәп булмый бит инде. Кайгылы чакларда була инде. Әлбәттә. Күңел халәте төрле була кешедә, тыңлаучыда. Төрле тыңлаучыга төрле җырларым бар дип әйтсәң дә була инде минем. Сиринә, менә синең яшәү, син башкарудагы яшәү яме дигән җыр. Менә мин аны үземнән генә чыгып әйтәм, ниндидер авыр вакыт булып китә бит әле, яши алсаң иде гомер буе дигән сүзләре тел очына килә, көе килә, моң булмаса да, менә ул күңел түрендә яши. Менә бу җыр ничек синең кулыңа килеп эләкте? Яшәү яме минем җыр тормышымда, җырчы тормышымда ул бик зур роль уйный ул җырыбыз. Гөлнур апа Айзатуллова сүзләре дә һәм кие. Көннәрнең бер көнендә бер 7-6 еллар үткәндер бу җырны халыкка, җиһанга ишеттерүгә, чыгаранга дип әйтәсе килә. Миңа Инстаграм, юк, ул вакытта әле Инстаграм юк иде. ВКонтакте челтәренә Гөлнур ханым, Гөлнур апа язып салды. Сирнә без таныштык, языштык баштан әйме. Эй, сеңлем, ди, шундый бик матур сүзләрем бар, ди, җырым бар, ди, тыңлап кара әле, ди. Гөлнур апа җибәрде дә. Гөлнур апа, мәтәм, сез җырлаган, үзегез җырлаган аудиосына җибәрегез әле, дип тиз генә челтәргә, WhatsAppта юк иде әле ул вакытта. Почтага җибәрде. Почтага җибәреп, тиз генә компьютерга алып тыңлыйм. Үземнең шунхәтле күңелләрем тула инде. А, бау, бигрәк матур җыр дим инде, әйме. Гөлнур апам әйтәм, ничек иҗат иттегез, ничек чыкты бу җыр дим инде. Сеңлем ди, минем бик авыр чагымда Күңелемнең шундый авыр мизгелләре, Азат абыең авырган чакта үзем кесек тәрәзәдән карыйм, ди. Кеше машиналар тыз-быз чабалар, кеше каядыр бара, ди. Менә шуның хәтлек йөрәгем әрнегән чакларында язылган шундый җырым ул минем, дип. Менә шуңа күрә бәлки ул канатлы да булгандыр. Кешенең шуның хәтлек авыр вакытында иҗат ителгән җыр нинди канатлы булып. Аның әйтәсе килгәндер миңа калса бу җыр белән. Бирешмәгез, ничек авыр булса да, яшәргә тырышыгыз. Әйе. Менә яшәргә сезгә э, менә шушы җырым канат булсын дип, э, э, рухыгызны беркайчан да төшермәгез, рәхәт онытмагыз. Әгәр дә бүген яңгыр яуса икән, иртәгә аяз була дип, шушы җыр, җырны халыкка Гөлнур апа шулай дип үзенә авыр булса да, кешегә нидер рәхәтлек бирсен. Өмет. Шушы өмет, өмет чаткылары, шушы җыр белән өмет булсын, өметле булсын дип язгандыр дип уйлыйм. Һәм шуны бөтен татар дөньясы күтәреп алып, кемнәр генә җырламый аны хәзер, шулай бит? Шулай ук ансамбльләр дә җырлыйлар. Баянга үзешчәннәр дә җырлыйлар. Гомумән, профессиональ җырчылар да менә берәр мәҗлескә барасың, туйгамы, юбилейларга чыгыш ясыйбыз бит инде, әйме. Шундый чаклар булды, Гөлназ апа. Синә, сеңлем, без синең бүген сүз әйтәбез дә, яшәү ямеңне җырлыйбыз әле. Син ачуланма, әмма мин беләм, син җырларың күп бит инде, җырларсың әле дип. Шундый чакларда булганы булды. Дөрестән дә, гади менә мәҗлеснең кунаклары, мәҗлестә булган кунаклар шул җырны, ул чөнки шундый җырлау да рәхәт бит аның, әйме? Шулай яшәү дип матур иттереп җырлыйлар. Яшәү матур, яшәү шундый матур, якыннарга сөйләшеп. Яшәү матур, яшәү шундый матур, якыннарга сөйләшеп. Гомер юлын җырлап үтсәң иде, узмасын тик юкка көнләшеп. Яшәү матур, яшәү шундый матур, дусларыңа моңнар өләшеп. Яши алсаң иде тормышыңда, ялган ялгышларга абынмый, бәхет биреп һәм бәхетле булып, үткәннәргә бер дә карамый, бәхет биреп һәм бәхетле булып, үткәннәргә бер дә карамый, үткәннәрне бер дә сагынмый. Рәхмәт сезгә. Син менә бүгенге көндә бәхетлеме? Әйе. Мин бүгенге көндә бәхетле, минем гаиләм бар, Аллага шөкер. 17 яшь тутырып, инде тиздән 18-лә тутыра, кызым бар. Без аның белән дус та, без аның белән сердәш тә, без аның белән бергә үстек. Иңгәен куеп, уртага салып сөйләшердәй, Аллага шөкер, балам бар. Ирем бар. Минем иҗатымны кабул итүче, минем җырымны кабул итүче, миңа канат куючы, минем белән бергә булучы минем тормыш иптәшем Айратыма рәхмәт. Әлбәттә, бу араларда минем ничек дип әйтсәм дә, ул минем йөрәгемнең ярасы, беркайчан да ябылмас, ул китек булыр, тора-бара бәлки җиңелрәк булыр, әмма ләкин тора бар, бар, яшәгән саен авыррак була дип, күптән түгел генә әтиемне югалттык. Газизебезне көтмәгәндә. Көтмәгәндә концертым алдыннан әтием өзелде. Тормышым аст өскә килде. Әмма ләкин аның хакына. Ул минем җырлавымны бик ярата иде. Горурланып яшәде минем белән. Менә Индия киносы бар бит әле, Джимми Пой. Әйе. Менә анда әнисе, анда ул вакытта әнисе вафат булган име, ул геройның. Әйе. Миңа да Сиринә җырла, Сиринә җырла дип үз-үземә менә яңадан сәхнәгә чыгарга көч биреп, ул да әтием дә мине күреп торадыр, миңа көч биреп торадыр дип әйтәсе килә инде. Яңадан сәхнә авыр булды, баштанрак күңелләрем туладыр и. Моңлы җырларны гомумән әле хәзер дә җылыйм җырлаганда. Әмма ләкин җырчы кеше сәхнәдә булырга тиеш. Ничек авыр булса да, тешеңне кысып, без бит инде елмаерга тиешбез. Йөрәгебез ут белән җанса да, гөрләп җанса да, без җырларга тиеш. Халыкка хезмәт итәргә тиешбез без. Чөнки инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан миңа шундый талант бирелгән. Гомумән, мин аны шундый авырлы, кайгылы вакытларымда җырлап үземә көч алырга тиеш дип уйлыйм. Бу бүтәнчә мөмкин түгелдер дим инде. Ә әниең исән-сау, туганнарың? Әйе, әнием, Аллага шөкер, әнием исән-сау була күрсен. Әниемә карыйм да, бөтен балачагым күз алдыма килеп баса. Бәхетле балачаклар. Гомумән, хәзер дә мин бик бәхетле, чөнки мин шундый яхшы тәрбия алдым. Әти-әни мин бик мәхәббәтле булдылар. Алар минем өчен маяк булды бүгенгә кадәр. Миңа көч биреп яшәделәр. Авыр вакытларымда да бергә булдык, беркайчан тәнкыйтьләмәделәр. Әти-әни балаң әзрәк абынса, күбесе тәнкыйтьләп, барыбер баласын ярата. Әти-әни, һәрбер әти ярата бит инде баласын, әйме? Әмма ләкин шундый вакытлар була. Менә шулай итеп нитеп аласы килә баланы. Чәнчеп аласы килә. Хата ясаса тагын да Әйе, итеп чеметеп, чеметеп аласы килә. Их дип менә шулай иттереп аласы килә име. Ул чакта инде әнием бик сабыр хатын. Сабыр итеп, аңлатып, алга таба яшәргә омтылып, узыр әле дип, бер дә борчылма дип, Менә алга таба яшәргә көч бирә торган ханым минем әнием. Бүгенге көндә без өч кыз, өч, мин өч, иң олысы, без өч кыз гаиләдә. Казанда әнием, кечкенә сеңелемнең бәбәе бар, яшь, яшь бала, әнием караша, шуңа күрә ничек авырылмаса да, Гөлназ апа быел апрельдә Әтием белән бергә яшәгәннәренә 39 яшь булган булыр ие. 39 яшь иңгә-иң куеп, иртә-кич бергә, көне буе бергә, әй бит инде менә, өч бала үстереп, мәхәббәт җимешләре, бөтен нәрсәне бергә, һәр, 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 һәр сулышын, сулыштан бер-береңне аңлап яшәгән кешене югалту, ул бик авыр. Мин аны әниемнән аңладым. Ул бүгенгә кадәр сагына, без аларга Күңелсезләнергә бирмибез. Гел шалтыратышып, гел бергә инде, гел сөйләшеп, аралашып торабыз. Барыгыз да Казанда инде сез? Барыбыз да Казанда, барыбыз да тормышта. Менә әтием сөенеп киткәндер инде. Өч кызын да урнаштырып, инде кияүгә биреп, туйларында булып, Оныкларын күреп. Оныкларын күреп, әйе, сөенеп киткәндер дип уйлыйм. Нинди авыр булса да, авыр авыру белән китте ул. Хәзерге менә бу Замана чире инде, хәзерге замана чире белән ун ел йөрәк белән авырып, әнием бала кебек карады аны. Иртә-кич дарулар эчертеп, тәрбияләп, тәмле ризыклар ашатып, менә бөтен авырлыкны үз иңенә алып, әни, чөнки йөрәк белән авырган кешегә авыр күтәрергә ярамый, авыр эш физик эшләргә ярамый, борчылырга ярамый, борчылырга, бакчада эшләргә ярамый, борчылырга ярамый. Бер кырын сүз әйттермичә, тидерттермичә, әтиемне тәрбияләп, саклап, ун җыл дәверендә йөрәк белән авырган кешене тәрбияләп, карале син менә, Гөлназ апа, нинди авыр, ул бит әле әниең дә түгел, балаң да түгел, ул бит ирең. Әйе. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бездән әниебезне аермасын инде. Бергә шулай яшәп, без инде аны бик кадерлибез. Чын, икенче канатым да сынмасын, әйе. Исән сау булсын. Исән сау булсын. Әле яшьләр бит. Әле яшьләр, дөрестән дә яшьләр бит әле. Әле яшисе дә, яшисе. Әйе. Сиринә, ә кызыңның артист булуын телисеңме? Ә, кызымның артист, ул, ул бит инде Гөлназ апа минем уже артист. Беләм, мин сезнең дуэтларыгыз бар. Әйе, ул минем өйдә. Аның бер секунд юктыр җырламыйча. Мин әйтәм, тагын бер артист үскән икән дим. Инде кая барсын, инде дөрестән дә минем җырларымны тыңлап үскәчтән инде телевизордан караса, сөенә, сөенә инде җырларымны. Гомумән, минем халыкчан җырларны, халык җырларын җырлаганда, моңлы җырларын җырлаганда, әнием Ничек башкара аласың син? Менә минем, минемчә җырлап карамакчы була инде ул, әйме? Җырлый ул, аның үзенә күрә үзенә бер хас моңы бар ул баланың, әйме? Ә, менә синең кебек әнием менә тагын менә ул ниләреңне мелизм урысча әйтәйем. Менә ул мелизм дип атала бит нәни ул. Ничек татарча ничек тәрҗемә кызым ул э, кызым мин әйтәм ул күңел халәтедер инде ул шундый дим инде. Э, моңлану дип әйтеп тә карыйм инде. Юк, әни, моңлану, э, это ул дөрес сүз түгелдер, ул моңлану ди. Моңлы, это моңлы, это мелодичный ди. Тәрҗемә итә. Тәрҗемә иткәндә. Ә менә ничек әйтергә микән ул синең ул ди тавышыңның менә бормалар ясау ди. Кызым әйтә, мин аны махсус ясамыйм бит, ул әйтәм, үзеннән үзе чыга дим инде. Шулайдыр шул әни, это природа дигән була, табигать сиңа шулай бүләк иткән дип куя инде ул балакаем. Җырчы буласы килә аның. Син каршы түгел? Буласы килә. Мин каршы түгел. Әтисе? Әтисе дә каршы түгел. Менә Гөлназ апа, мин үземә килгәндә, бәлки әтием әнием катырак торып, син бит инде болай да җырлый беләсең, нишләп бүтән бүтән һөнәргә әйдә укырга бар дигән булсалар, бәлки мин анда аларга үпкәләгән булыр идем, әйме? Әлбәттә. Менә мин Эльвинага әйтеп карыйм инде, кызым, мин әйтәм, бәлки баштан бүтән башка һөнәр, һөнәр үзләштерсең, укырсың бүтән һөнәргә. Син болай да җырлый беләсең инде, ди. Әйе, менә җырларга беркайчан да соң түгел дип, ә бер яктан сәхнә бит матурлыкны, яшьлекне ярата. Әлбәттә, әлбәттә. Әнием дип уйласам да, дөньяларым яктыра. Куенына сарылам да, кояш көнләшеп тора. Минем өчен иң гүзәл ул, бар дөнья гөлләреннән. Балам дип яратып дәшсә, балтама телләреннән. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң-иң кадерле кешем. Алсу алмам бит син минем, алтыным саф көмешем, изге күкләрнең бүләге, иң-иң кадерле кешем. Сиренә, менә бит инде гастрольләр дә күп. Бөтендөнья татар конгрессының юлламасы буенча да күп йөрисез гастрольләргә. Менә гаилә ничек кабул итә моны, балаң, ирең? Алар минем ничек сөенеп кайтып кергәннәрен күрәләр инде, арсам да, барыбер күңелем шатланып керәм мин. Алар Безнең белән син, әй. чит төбәктә булган безнең татарларыбыз га үземнең җырларымны, үзебезнең халык җырларыбызны, безнең татар җырларын җырлап китү, аларны тагын да, ничек дип әйтим, алар бит кайвакытта карыйсың, күзләренә яшьләр тула. Рәхәтләндереп, минем белән җылашып, җырлашып, мин самолетка утырганда яки поездга, автобусга утырганда, мин нинди зур эш эшләп кайтканымны беләм һәм мин аны кайткач сөйлим бит барсын да гаиләмә, Айратыма, Эльвинама. Төнге йокылар йокламаган була. Килеп төшәсең, 2 сәгатьтән сәхнәдә булырга тиешсең. Шыгырдап кишер кебек бизәнгән, матур, елмаю йөзле, күлмәгең үтекләнгән булсын, әйме. Чыгып тамашачы алдында ничә чакрымнар аша үтеп чыгарга кирәк бит инде, җырларга чыгыш ясарга кирәк. Ул ничектер ынтыла, сәхнәгә чыгасың да, ул алкышлар, ул сине зарыгып, гомумән мине генә түгел, гомумән безнең татар артистларын кайсы төбәккә, кайсы чит илгә барасыңмы, Рәсәй буйлап йөргәндә дә сагынып, зарыгып, сусап көтәләр безне. Ә өйдә инде аңлыйлар, авыр булса да, Түзәләр. Түзәләр. Чөнки кызым да ашарга пешерә белә, ирем дә ашарга пешерә белә. Әни, хәзер бит инде WhatsApp челтәре, Telegram челтәре, видео, бөтен нәрсә бар бит, сөйләшеп алабыз. Мин сизәм инде алар, мин аларга җитмим. Кайбер вакытларда икенче көнне, уже икенче көн кунгачтан, әгәр ерак сәфәр булса, шул вакытта мин аны сизәм, алар миңа сиздертмиләр. Көтәләр мине сагынып, шулай. Чәйләрен куеп, ашарларга пешереп, и кызым инде, әнием, нәрсә телисең, нәрсә пешерим дип, шулай көтеп мин өемә рәхәтләндереп кайтам. Зур, зур бәхет. Зур бәхет, әйе. Сиринә, менә тиздән синең, Алла боерса, үзеңнең концертың булачак. Менә нинди хисләр кичерәсең, нәрсә көтәсең ул концерттан? Гөлназ апа, ул концертым бит инде минем кичектерелгән концерт иде, әйеме? Анда минем барлык Яшәү яме дип аталган программа. Дөрестән дә, анда һәр җырларның төрлесе җыела. Хыянәт, бәхетле чак, моңлану, яшәү яме, бишек, туган ягым, туган авылым. Гомумән, шундый җырлар тупланылган ул концертымда. Тамашачы күңелендә булган уй, хисләр, тормыш дәверендә кичергән мизгелләр, алар барысы да шул концертында булачак. Әйме? Җырлар, җырлар белә әйтәсем килә. Концертымның режиссеры Раил Рамазанов, без аның белән клиплар да төшердек инде Раил белән. Нишләптер ул минем күңелемне аңлый, рәхәт аның белән. Бик матур гына сценарий язды. Шулай итеп, тамашачыга күңелемдә булган уй-хисләремне, инде бит хәзер сәхнәдә, әгәр ялгышмасам, 15 ел үтеп тә киткәндер инде. Мин укып бетер, 2007-дә мин укып бетердем. Нәкъ 15 ел. Нәкъ 15 ел. 15 ел дәверендә җыелган иң матур җырлар концертта. Миңа калса, мин Борчулы, әлбәттә, дулкынланам. Ул бит бик җаваплы, тамашачы янына чыгу һәрбер. Ничек инде син бит һәрвакыт нигә сәхнәгә чыгасың, ничек борчыласың? Һәр җыр саен борчылам, һәр җыр саен дерелдәп торам. Синең концертың булгач, сине яратып килгән тамашачылар була бит инде, әйме? Шуңа күрә анда инде тамашачы белән элемтә, әгәр син ихлас икән, Алар сине күтәреп алалар. Әгәр син чыгасың да, Эй, җырладым да, кайтсыннар да китсеннәр, дип кенә чыгасың икән сәхнәгә, тамашачы шундук сизеп ала. Ул менә беренче рәтләрдә карыйсың йөзләреннән, күзләреннән, алар синең белән рәхәтләндереп, борчылып синең өчен, мөкиббән калып, бергәләшеп синең белән ничектер аралашу барлыкка килә, җыр аша. Җыр аша аралашабыз бит инде тамашачы белән. Инде Алла бирсә, 26 февральдә кичектерелгән концертым Чулпан мәдәният үзәгендә мин миңа калса җыр бәйрәмемә, җыр, җыр бәйрәмемдә барысын да көтеп калам инде, әйме килгән тамашачыларга исән-сау булсыннар, барысы да килә алсыннар дигән теләктә. Минем өчен дә, тамашачыларым һәм минем гаиләм өчен дә бу бик зур көн була дип әйтәсе килә инде. Чөнки бик әзерләнәбез. Дөньяларыбыз тыныч булсын, концертларыбыз матур гына үтсен иде дип әйтәсе килә. Шундый теләктә. Сирень, өч кыз, өчегез дә җырлыймы? Өчебез дә җырлый, өчебездә дә тавышлары бар, дип әйтәсе килә. Олы сеңелем дә инде, Гелинә, бик моңлы тавышлы. Аны без инде, Алла бирсә, концертта махсус әтием исән вакытта Әтием кочагы дигән җыр яздырган идек, кочагы дигән. Әлбәттә, бик авыр булыр инде ул безнең өчен. Мин аны Әллә өчегез дә җырлыйсызмы? Өчебез дә. Нәкъ шуны сорыйсым килгән, өчегез дә сәхнәгә чыгып җырламыйсызмы? Әйе. Менә белгән кебек сорап та куйганмын. Сиринә, синең иҗатыңның башы дип әйтәсе килми, уртасы да түгел. Башлангыч чоры гына дип әйтик. 15 ел артист өчен ул бернәрсә түгел. Алла бирсә, әле синең җырлыйсы җырларың күп булсын, менәсе үрләрең биек булсын. Сиңа алга да алга, матур җырларың белән халкыбызны, татар тамашачысын сөендереп озак иҗат итәргә язсын. Амин. Рәхмәт яусын сезгә. Халкыбыз да, татар тамашачысы да сине ярата, иҗат уңышлары сиңа. Рәхмәт яусын. Рәхмәт сезгә шундый матур тапшыруга чакырып, шундый матур җылы әңгәмә корып утырдык, Гөлназ апа, әйме? Рәхәт булды, рәхмәт сезгә. Үзеңгә рәхмәт, Сиринә. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта яраткан җырчыбыз, Татарстанның атказанган артисты Сиринә Зәйнетдинова булды. Дуслар, онытмагыз, әгәр дә Сиринәнең җырлавын ишетәсегез килсә, 26 февраль көнне Чулпан мәдәният сараенда Сиринә белән якыннан-якын очраша аласыз. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Кадерле тамашачыларым, мин Сиринә Зәйнетдинова сезне Яшәү яме дигән өр-яңа программама чакырып калам. 26 февраль Чулпан мәдәният үзәге башлана 18 сәгать 00 минутта. Бернигә дә карамыйча, хисләрне зая итмичә генә бу тормышның ямен табып яшик. Яшәү матур, яшәү шундый матур. Дусларыма.